Кунаклар иң элек балалар сәнгать мәктәбенә килде. Биредә мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит акциясе кысаларында беренче сыйныфка баручы 20 балага мәктәп кирәк-яраклары тутырылган рюкзаклар тапшыру тантанасы булды. Моннан тыш, җәйге чорда район оешма предприятиеләрендә хезмәт куеп, җирлегебезне төзекләндерүгә зур өлеш керткән 11 балага район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Я иду в школу. Мне очень хочется в школу. Мне купили новую одежду. Подарят рюкзак. То есть уже подарили. Там краски, карандаши и фломастеры. Һәр җәй көнне республикада мәктәпкә ярдәм ит акциясе оештырыла. Безнең районда актив бу акциягә катнаша. Һәм инде бу акциядә безнең 100дән артык балага һәр вакыт ярдәм күрсәтелә. Менә бүген дә инде 21 класска барасы укучыбызга без инде Бердәм Россия партиясе дәүләте белән берлектә матур портфельләр таратачакбыз. Бу балаларга бик күңелләрне шар дип беләбез, чөнки балалар мәктәпкә кирәк бөтен әйберләрдән дә тутырылган. Республика тарафыннан финансланучы безнең ишегалды программасы ярдәмендә Мөслим авылының Тукай урамындагы күп фатирлы йортларның ишегаллары төзекләндерелде. Эшне автострой җәмгыяте башкарды. Бердә машиналар кую урыны ясалган, җәяүлеләр өчен тротуарлар җәелгән, балаларга уен мәйданчыгы эшләнгән. Тукай урамындагы ишегалдында Фәрит Мөхәммәтшинны районыбызның 4 фольклор ансамбле каршы алды. Шунда ук сәнгать мәктәбе педагогларының кул эшләреннән күргәзмә, китап күргәзмәсе балалар өчен аквагрим эшләде. Фәрит Хайруллович бүгенге очрашуның Мөслимдә узуының очраклы булмавын билгеләп үтте. Монда Мөслимдә тырыш халык яши. Бердәм халык яши. Үзен-үзе яратып кына калмый, үзен-үзен дәрәҗәсен күтәрә. Хезмәте белән, эше белән шулай иттереп сезгә республикага үсешенә керткән өлешегез өчен бик зур рәхмәт. Чарада автострой җәмгыяте генераль директоры Анатолий Растиловка район башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Җавап сүзе итеп, ул районның матурлыгын, төзеклеген сакларга чакырды. Тукай урамындагы күп фатирлы йортта 46 ел гомер итүче Зинфира Әхмәдиева президентка рәхмәтен җиткерде. Үзебездән тора күп нәрсә, үзебездә бу матурлыкны саклап, агачларны сындырмыйча, чәчәкләрне йолкымыйча, матур итеп, кунлыкларда балаларга тәртипле итеп, уйнарга, өйрәтергә, әйтеп торарга бу инде әти-әниләрнең, әби-бабаларның бурычы дип уйлыйм. Шуның өчен саклыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк, рәхәт яшик. Ишек алдындагы төзеклектән, уңайлыктан йортта яшәүчеләр дә бик канәгать. Матур итеп ремонт ясадылар, менә бөтенесенә эшләгән кешеләргә дә рәхмәт, ярдәм биргәндә рәхмәт, хөкүмәтебезгә рәхмәт. Төрле афатлардан сакласын Ходаем, сау-саламат кына иллә тыныч булсын, иллә тыныч булсын. Без әбиләр дә сау-саламат кына булып рәхәтен күрәбез. Бердәм Россия көне Зифа Басыйрова исемендәге район мәдәният йортында дәвам итте. Сөйләшүне Фәрит Мөхәммәтшин алып барды. Ул кунакларның очрашудан бик канәгать калуларын җиткерде. Шатланып әйтәсем килә, бик рәхмәтле, канәгать булып очраштым, күрештем, халык белән аралаштым. Күбесе рәхмәт сүзен әйттеләр. Менә әйтик, республика җитәкчелегенә президенттан башлап, Рустам Нургалиевичка бу программаның ишегалларын тәртипкә сала торган программаларын бик матур иттереп оештырганнар. 10 миллионнан артык акча кергән. Халык рәхмәтле, җырлар җырлыйлар. Без монда хәзер менә туганнар кебек күп милләтле район менә шушы кич белән матур урамыбызда очрашабыз, бәйрәм итәбез диләр. Күп милләтле республикада менә шушылай аңлашып, бер-береңә ярдәм итеп, халык яшәсә, хезмәт итсә, бу уңышлар өчен база, бу фундамент әйберләре Мөслимдә аны уңнап матур иттереп эшлиләр. Бердәм Россия көне проектының Татарстан төбәк бүлеге координаторы Разия Садыкова Мөслимдә бу көнне 8 мәйданчыкта эш оештырылуын билгеләп үтте. Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының гражданлык хәл актларын теркәү бүлеге җитәкчесе Гөлшат Нигъмәтуллина районда аерылышучылар саны белән гаилә коручылар санының тигезләшүенә басым ясады. Бу процедураның электрон рәвештә башкарылуы да гаиләләрнең тиз таркалуына бер сәбәп булып тора, диде ул. Район башлыгы Альберт Хуҗин районның федераль, региональ һәм республика программаларында актив катнашуы турында сөйләде. Созданные в райцентре селах парки отдыха, детские и спортивные площадки, благоустроенные дороги, уличное освещение, водные линии, которые реализуются по разным программам развития, делает жизнь в районе намного комфортнее.
В связи с этим, уважаемый Фарид Харилович, выражаем через вас огромную благодарность президенту Республики Татарстан Рустаму Нургалевичу Минниханову, Государственному совету и Кабинету министров. Большое спасибо от всех муслимов за регулярную помощь и внимание нашему району. Игеннәрегез бик матур, комбайннар эшли, урып, җыеп, моторына иттереп, кышка кирип китсәк, минем уйлавым буенча, ниндидер үзенчәлек рекордлар бу мәсьәлә буенча сезнең районда да булыр. Алда яшәүче халыкка рәхмәт, хезмәт өчен бик зур рәхмәт. Нигә дигәндә, алар менә җирдә яшәп, дөньяның тормышын тәмин табып рәхмәтлеләр. Алар бит күрәләр. Ничек тирәк күрше яши, ничек республика җитәкчелеге, үзенең район җитәкчелеге ничек эшлиләр көнен-төнен аларның көченә таянып. Соңыннан бер төркем райондашыбыз актив эшчәнлекләре өчен Бердәм Россия партиясе төбәк бүлегенең мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнде. Римма Афзалова, Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Динар Мингазов, Муслим телевидениесе.